Дүвеней Башкортстан жерлегендәге бик борынгы аруның атамасы ул. Дүвенейлеләр алар бик борынгы Дурбан атамалы монгол кабиләсеннән таралган һәм танып аруына якын булганнар. Дүвен аруының варислары бүгенге көндә республикабызның Белокатай, Кыйгы, Мәчетле, Благовар, Кушнаренко һәм безнең Чокмагыш районнарында яши. 16 гасырларда арулар шикләрендә волостьлар оеша башлагач, волостьларга шунда яшәгән аруларның исемнәре бирелгән. Шул рәвешле Дүвеней термины да волость исеменә әверелгән. Чокмагыш районы 16-18 гасырларда 3 волостька караган, алар Җәлдәк, Кыръелан, Дүвеней волостьлары дип аталган. Шулар арасында территория зурлыгы буенча да Дүвеней волосте иң зур волостьтан исәпләнгән һәм кеше саны буенча да иң ишле төбәктән исәпләнгән. 1795 елгы рәвис, ягъни җанисәп соннарына караганда, ягъни 18 гасыр ахырында Җәлдәк волостьның иң зур авылы Югары Аташта нибары 24 хуҗалык ихата исәпләнсә, Кыръелан волостьның иң зур авылы Тамьянда 45 хуҗалык ихата исәпләнгән, ә менә Дүвеней волостьның иң зур авылы Чокмагышта шул вакытта ук 93 хуҗалык ихата исәпләнгән. Бу соннардан күренүенчә, Чокмагыш элеклектән безнең төбәктә иң зур авылдан исәпләнгән. Һәм 1930 елда Чокмагыш районы оешкач, Чокмагышның район үзәге статусын алуы да очраклы булмаган. Чокмагыштан кала иң зур авыллар Иске Калмыш һәм Облай авыллары да нәкъ шушы волость җирлегендә урнашкан. Бүгенге көндә тарихи Дүвеней шикләрендәге төбәктә зур һәм бәләкәй булган барлыгы 25-кә якын авыл урнашкан, ягъни 20 меңгә якын кеше яши. Бу төбәктә бүгенге район халкының 70%-ка якын халкы да нәкъ шушы волостьта тупланган. Территориясе һәм кеше саны буенча гына түгел, бу төбәк халкы алар психологик үзенчәлек, ягъни холык буенча да аерылып тора. Алар әлбәттә Кыръелан, Җәлдәк волосте халыкларына караганда беркадәр кырысрак. Облай һәм Рапат авылларында элеклектәр иң кырыс холыклы кешеләр яшәгән дибез инде. Менә алар булдыклы шәп халык, шулай да менә кырыслыгы холыклары белән аерылып тора. Иске Бәшир авылында элеклектән үк ат караклары яшәгән, ягъни әлбәттә бөтен халыкка хас түгел инде, арада шушы эш белән шөгыльләнүчеләр булган. Әлбәттә Бәшир авыл халкы алар бүген дә инде аларга да кырыслык беркадәр хас. Безнең тарихи Дүвеней шикләрендәге авыллардан бик күп күренекле шәхесләр чыккан. Үрнәк авылы, ягъни борынгы Каракөчүк авылында туып үскән якташыбыз Асылгужа Бакиров 1812 Ватан сугышында катнашып, зур каһарманлыклар күрсәткән, поход старшинасы булган, подпоручик дәрәҗәсенә ирешкән һәм Изге Анна орденының 3-нче дәрәҗәсен алган.